карадым. Гөлләремә су сиптем, ашарга да пешердем, табак сатыр идем, дәфтәрләр дә тикшердем, сыерга су эчердем, җим бирдем тавыкларга, көлләрне үтүкләргә вакыт җиткән йокларга. Икенче көн тордым да, әти булып карадым. Карчык, дидем әнигә, мин Казанга барамын. Кич Казаннан кайттым да телевизор карадым. Үзем зарланган булдым да, юлда бик нык ардым. Әни мине кызганып, тызда боздырган була. Хәл кереп китмәсме дип, чәйләр китергән була. Кызым, синнән шәп әти чыгар иде, ди әни. Мактанасым килде бит, ник күрми мине әби? Әби, әби, мин әйтәм, әллә чукрак инде син, оныгыңны кем булып уйнаганны күрмисең? Минем әби нишләгән? Курчаклар җыйган да, беркемне дә ишетми, уйнап тора диванда. Куркып киттем дә үзем дә. Ни булган бу әбигә? Әбием дим, әбием дим, курчаклар сиңа нигә? Әби күтәреп карады да күземә. Әллә син мине, диде, ошатмыйсың үзеңә?